Буа районында кеше югалган 2 яшүсмернең дә гәүдәләрен бүген Әхмәт авылы янындагы күлдә таптылар. Исегезгә төшерәбез, фаҗига кичә килеп чыга. Су кыйнырга чыгып киткән 2 малайның киемнәрен берсенең әнисе табып ала. Шунда ук коткаручыларга хәбәр итәләр. Тулырак Рания Абдрахманова. Яр буенда дистәләгән кеше, барысының да күзләре суда. Әхмәт авылыннан булган 17 һәм 15 яшьлек 2 егет мотоциклга утырып, кичә көндез су кыйнырга чыгып китә. Кире әйләнеп кайтмаган малайларны берсенең әнисе эзләргә чыга. Авыл янәшәсендәге күл буенда мотоцикл һәм егетләрнең киемнәрен таба. Шунда ук коткаручыларга хәбәр итәләр. Әнисе чыгып киткән эзләргә. Күлгә кисәләр, бу мотоциклга киемнәре яр кырында торалар. Шуңар шул вакытта звонит итеп безгә. 112 буенча сообщение килде. Без бүтән нинди силы средства бар, шуны бүтән җибәрдек. Спасательная работа ярсатан килеп җиттек. Егетләрне кичә көндез һәм төне буе эзләгәннәр. Авыл халкы да ярдәмгә килә. Тик сулыкның төбенә төшә алмаганнар. Авыл халкы сүзләренә караганда, күлнең тирәнлеге 6 метрдан артык һәм коткаручыларга эзләү процессын җиңеләйтү өчен аның суын бераз агызырга да туры килгәненә басманың терәвеннән күренгәнчә каядыр 1 метрлап суны агызганнар. Бүген бу вакыт коткаручыларына Казаннан кайтарылган водолазлар кушылды. 1 сәгать дигәндә бер егетнең үле гәүдәсен таптылар да. Ул 5 метр тирәнлектә, яр буеннан 16 метр ераклыкта яткан. Пока Следственный комитет килгәнчә опознание булмады. Следственный комитет килгәч, безнең опознание булды. Авылдашлары сүзенә караганда, егетләр 2 туган, аерылмас дуслар да булганнар. Җәен күрше авылда эшләп йөргәннәр. Очень опасно плавать, конечно, не рекомендуется в таких местах. Россиянең Татарстан буенча тикшерү комитеты әлеге хәл буенча җинаять эше ачкан. Возбуждено уголовное дело по статье убийства 2 или более лиц. Җинаять эше 2 һәм аннан да күбрәк кешеләрне үтерү маддәсе буенча ачылды. Баты бүлегә күрсәткән билгеләр булса да, тикшерү комитеты төрле версияларны карый. Шуңа эш әлеге маддә буенча тикшерелә. Хәзерге вакытта булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана. Кичке 5 тулырга 20 минутта коткаручылар 2нче малайның да гәүдәсе табылганны хәбәр итте. Ул яр буеннан 25 метр ераклыкта, 2 метр ярым тирәнлектә яткан. Татарстан прокуратурасы да әлеге хәл буенча тикшерү оештыра. Күлдә су кыйнырга ярамаганны исәпкә алып, җирле үзидарә органнары эшчәнлегенә бәя бирәчәкләр. Бүген табылган малайларны санап, республикада инде 43 кеше батып үлде. Шуларның 6-сы балалар иде. Буа районыннан Рания Абдрахманова, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы.